Барыгызга да хайырлы кичләр, дуслар. Мин Мәскәүдә ниһаять килеп төштем. Кичке Мәскәү гөрли икән монда. Безнең отельнең тәрәзәсеннән менә шулай күренеп тора. Безнең бүлмә. Шундый ике кровать, скромный гына номер. Гади генә. Әллә нәрсә юк. Телевизор да бар, караган кеше генә юк. Шулайрак. Әле сумкаларны бушатмаган. Хәерле иртәгә барыгызга да без киттек. Иртәнге аш ашарга. Бүген бик авыр көн. Көн буе йөрүсе була. Sizin nişi хәлләр, йокладыгызмы? Шундый иртәнге аш, диета булгач, әллә нәрсә ашап булмый. Кешеләрдә тәмүшкә. Давай с тобой что-то фоткаться. Воплотить в жизнь самые смелые мечты. Фаберлик, у нас есть возможность получить то, за что боролись. Все согласны, все понимают, но тогда ответьте мне на следующий вопрос. Почему, к сожалению, далеко не все люди, приходящие в этот бизнес, которые вроде бы все понимают, вроде бы все хотят, почему они в итоге не добиваются результата, не рекрутируют? Организацию ЭКО и посадили больше 10 миллионов деревьев в стране России и где-то в других странах. Мы, вот так подумаешь, вот с чего вдруг мы это стали делать? Хотелось просто, мне кажется, можем себе позволить, да, вот, делать что-то большее, чем другие делают. Большое вам спасибо за то, что тоже поддержали меня с этой неугомонностью и в создании школы развития человека в Фаберлик. Вижу кого-то на... Шулай, безнең юбилей тәмамланды. Париже коньяга, осенью будет нажатый. Мәскәү шәһәре буйлап бүләтик килеп, Аллага шөкер, Аллага шөкер, юбилейларны үткәрдек. Хәзер көне Мәскәү һавасы
план? Имеется в виду, ты уже знаешь, что ты например, поставить дату. До этого времени, до этой даты я такой-то директор. Не реальных местах, реальных ставить. Поняла? Шундай көңілі болды. Соңырақ қана қойдым инде сторисларымда, зарядкаларым отырды, 2 телефон белән барган идем. Анда таджик кызлары белән аралаштык, Азербайҗан кызлары белән. Шундай рәхәт булды инде үзебезнең структура белән, кызлар белән, барсы белән дә шайтып күрешеп, сөйләшеп утырдык. Әзрәк очрашуыбыз беткәч тә әле барып, кафеда утырып алдык. Сәлем әйт минем подписчикларга. Сәлем. Таралышап сәкренеп.